Телекомпания «Радищева» очень радуется тому, что наши передачи смотрят не только в нашем, но и в соседнем Старокулаткинском районе. Одного из таких юбиляров мы с удовольствием приглашаем к экрану. Али Миясарович Бигбаев 1 июля сегодня встречает свой юбилей 2 пятерок. С этой торжественной датой хотят его поздравить мама Серур Ибрагимовна, жена Гульфия Мунировна и сын Раис Алиевич. Кадрлы улым, мин сине дөньяга тудыруыма бик шатмын. Чөнки син лайыклы ул, кешене бәхетле итә торган тормыш иптәше, хөрмәтле әти дә була алдың. Хәзер инде бабай ролендә дә бик матур иттереп яшәп киләсең. Мин сине шушы матур юбилейлы туган көнең белән котлап, Аллаһыдан берне генә сорыйм. Саулыктан аермасын һәм үзеңнең яраткан тормыш иптәшең белән бала гыныкларыңның бәхетенә куанып яшә. Кадерле тормыш иптәшем, икәү генә үткән сукмаклар бар, икәү генә менгән үрләр бар, икәү генә йөргән тугайлар бар, икәү генә белгән серләр бар, икебезгә килгән мәхәббәт бар, икебезгә дигән көннәр бар, икебезгә дигән гомерләр бар, бездән бәхетлерәк кемнәр бар? Яраткан тормыш иптәшем, чын күңелдән сине шушы матур юбилеең белән котлап, сиңа барысы өчен дә рәхмәт әйтәсем килә. Мине бәхетле хатын, яраткан әни һәм әби дә иттең. Киләчәктә дә шулай озак кына бергәләп яшәргә насип булсын. Әтикаем, менә инде сиңа 55 яшь тула. Сине чын күңелдән, ачык йөрәктән шушы матур юбилеең белән котлыйм һәм саулык, сәламәтлек, бәхет телим. Очкын гына сал күңелгә, ялкын кабынып тора. Бик борчылма, 60-та да кызык табылып тора. Хөрмәтле Али Миясарович, сезне чын күңелдән шушы матур юбилеегыз белән котлап, әниегез Серур Ибрагимовна, тормыш иптәшегез Гөлфия Мунировна, улыгыз Раис Алиевич матур җыр да бүләккә тапшыралар. Кабул итеп алыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Чамалы шатлык, чамалы бәхет, туймамын мин бу дөньядан, кайгыларга еласам да мин, дөньяны мактыймын яңадан, яшәр өчен җырларым бар, моңсу туган җирсез, йөрәктә шаулый дарья, яратам сине дөнья, яшәр өчен җырларым бар, моңсу туган җирсез, йөрәктә шаулый дарья, яратам сине дөнья. Яңа таңы шеңгенә дә, бу дөньяга яңадан туарлык, яшәр өчен җырларым бар, моңсу туган җирсез, йөрәктә шаулый дарья, яратам сине дөнья, яшәр өчен җырларым бар, моңсу туган җирсез, йөрәктә шаулый дарья, яратам сине дөнья. Йөрәк сызылый әллә ялварудан, әллә инде артык яратудан, күмәле гомер елларымны, яратыйм туйганчы дөньяны, яшәр өчен җырларым бар, моңсу туган җирсез, йөрәктә шаулый дарья, яратам сине дөнья, яшәр өчен җырларым бар, моңсу туган җирсез,
Yürekte şovluy derya, yaradam seni dünya. Yürekte şovluy derya, yaradam seni dünya. Yaradam seni dünya. Для своего сына Рамиля с женой Лилией, внуков Расула и Ильнура, наш юбиляр Али Миясярович Бигбаев был, есть и будет самым лучшим в мире, самым добрым и надежным человеком, к которому они могут обратиться за советом, за помощью. Дорогой наш папа, любимый наш дедушка, мы хотим пожелать тебе самого важного – сохранять наше семейное счастье, оберегать его и лелеять. Для нас всех это самое ценное. Пускай Вселенная поможет тебе осуществить все свои планы и оберегает тебя от несчастья, которые могут встретиться в повседневной жизни. А мы всегда будем с тобой рядом, будем помогать тебе и поддерживать во всех твоих делах. Мы любим тебя, папа и дедушка. Гаилә нигезе нык син булганга гына. Рәхмәт синең төпле сүзеңә. Безгә булган изгелегең, игътибарың савап булып кайтсын үзеңә. Бар табигать, матурлыкка төренеп, көткән синең туган көнеңне. Шәшкеләрдән юрган япкан җир йөзенә, гүзәллеккә күмгән дөньяны. Гүзәл гөлләр, матурлык сипкән кебек, якты булсын туган көннәрең. Бәхет бураннары алып килсен, җәй аеның эссе көннәре. Син булдыклы, уңган гына түгел, син якын, яраткан һәм иң хөрмәтле якын кешебез. Без синең белән бик горурланабыз. Сиңа шушы бәйрәмеңдә бары саулык һәм чиксез гомер телибез. Ям, дәрт, хөрмәт белән һәр вакыт шулай балкып тор. Хөрмәтле Али Миясярович, улыгыз Рамил, киленегез Лилия, оныкларыгыз Расул һәм Илнурның тарафыннан җырлы-моңлы бәйрәм иртәсе дәвам итә. Әле ул сезнең күңелегездә озак сакланыр дигән өметтә калабыз һәм ихлас йөрәктән сезне юбилей бәйрәмегез белән котлыйбыз. Бүгін әткәй, синең туган күнең, бүгін синең гомер бәйрәмең. Кабул итеп, алчы шын күңелдән, якты хисләремнең бәйләмен. Котлы булсын әткәй туган күнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Котлы булсын әткәй туган күнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Һәрчак шулай мәрхәмәтле булсын, изгелектә булсын күңелең. Дусларыңның җан җылысын тоеп, үтсен әткәй синең һәр көнең. Котлы булсын әткәй туган күнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә, ак нурларга яшәп кыйынып. Син ышаныч терәк безгә әткәй, без яшибез сиңа сыйынып. Котлы булсын әткәй туган күнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Котлы булсын әткәй туган күнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга
Поздравляю своего дорогого и родного человека Али Миясяровича Бигваева, родные, старшая сестра Гульсум Миясяровна с семьей, старший брат Шаукат Миясярович с семьей желают не грустить и всегда двигаться вперед. Ведь прожитые годы – это богатство и мудрость, это бесконечный опыт. Пусть же прошедшее станет трамплином для прыжка в прекрасное, безоблачное будущее. Здоровья тебе, любви, удачи, доброты. Ел артыннан еллар ага, гомерләр уза икән. Яшь йөрәкле ирләргә дә 55ләр тула икән. 55тә дә ир-егетнең иң җилле чагы була. Йөрәге яшь, күге биек, кесәсе калын була. Шуңа күрә эш почетта, урыны түрдә була. Данлауларның иң зурысы ул туган көндә була. Игелекле булсын гомер минутларың, яшәүдән дә ямьле ни бар тагын. Булсын сиңа байлык, шатлык булсын, бәхет чишмәләрең һаман тулсын. Бүгенге бәйрәм гомергә истәлек булып калсын. Чын йөрәктән котлавыбыз җыр булып сиңа барсын. Ә ул җыр, кадерле Али Миясәрович, бары тик сезгә дип яңгырар. Аллаһы Тәгалә биргән гомерне бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта үтәргә язсын. Шушы теләк белән әлеге җырны якыннарыгыз, апагыз Гөлсем Миясәровна, абыегыз Шәүкәт Миясәрович гаиләләре белән сезгә юллыйлар. Бәхетле булыр өчен генә туады кеше җиргә. Тик бәхеткә илтәр юллар, бирелми бит җиңел генә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Буталмасын кеше язмышлары. Ходай бәхет бирсен ни бар. Дулкынга каршы йөзәргә өйрәнәсең түзәргә. Тормыш биргән сынаулардан көчле булып яшәргә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Буталмасын кеше язмышлары. Ходай бәхет бирсен ни бар. Бар канатны кайырмаска, ялгышып айырмаска. Еллар аша эзләп тапкан бәхетне югалтмаска. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Буталмасын кеше язмышлары. Ходай бәхет
днем счастья, с днем рождения, с 55-летним юбилеем Али Миясяровича Бигбаева с самыми искренними чувствами поздравляют родные, сестра Галия Миясяровна, а также Нурия Миясяровна со своими семьями. Они говорят, что прожитые вами годы – это настоящее богатство, которое исчисляется не деньгами, а добрыми поступками. Поэтому, глядя на виновника торжества, можно смело сказать, что перед нами золотой человек, в глазах которого сверкает искорка, и эти глаза всегда веселые, добрые, и мы его все очень любим и обожаем. Бүгінгі күркәм юбилейіңда янәшәңдә сине яраткан гаиләң, үз иткән туганнарың, сине бәяләп яшәгән дусларың булуына сөенәбез. Нигезегез һәр чак ямьле, ризыклы булсын. Туганлык җепләре бер кайчан да өзелмәсен. Иң мөһиме шуны телик. Өегездә табыныгыз һәр чак торсын тулып, сөйгән ярың белән тигезлектә гомер итегез. Ике тармак гөлдәй булып, җәй уртасында тугансың әткәнкәй бәхетенә. Син дөньяга килгәнсең, сиңа Ходай барсын биргән. Булган хатын яннарыңда, бөтен матур сыйфатларның дәвамы бар бала аныкларда. Котлап туган көнең белән без бәхет телибез сиңа, шатлыклар белән аякбыз алдагы елларыңа. Хөрмәтле Али Миясярович, якыннарыгыз, апагыз Галия Миясяровна, сеңрегез Нурия Миясяровна гаиләләре белән юбилей бәйрәмегез белән ихластан котлыйлар. Әлбәттә инде без дә җырларыбыз белән якын кешеләрегезнең теләкләренә кушылабыз. Һәм җәй аеның ап-пак чәчкәләре елларыгызга бәхет булып яусын икән дигән теләктә калабыз. Biz bolsun deyip tırışıp gün itəbiz. Duası uğrıdaq dağlarını ümit bilen kütəbiz. Birgə bir dəmlikdə günə yəmli buturmuş. Bir-birgən ömürdəsi matur yaşarga tırış. Birgə demlikdə günə yəmli buturmuş. Bir-birgən ömürdəsi matur yaşarga tırış. Dostlar bulsun yanımızda, iň yakınlar yanaşa. Qanatlı bulgan xiyallar Valga şakrat indəşə. Birgə bir dəmlikdə günə yəmli buturmuş. Bir-birgən ömürdəsi matur yaşarga tırış. Birgə bir dəmlikdə günə yəmli buturmuş. Bir-birgən ömürdəsi matur yaşarga tırış. Birgə bulayıq, birdən bulayıq, turmuşlarını gül idik. Bəxti şadlıqları bilən birgə ömürlər kütik. Birgə bir dəmlikdə günə yəmli buturmuş. Bir-birgən ömürdəsi matur yaşarga tırış. Birgə bir dəmlikdə günə yəmli buturmuş. Bir-birgən ömürdəsi matur yaşarga tırış. Bir-birgən ömürdəsi matur yaşarga tırış. Matur yaşarga tırış. Para
Племянники нашего юбиляра Алимия Саровича Бигбаева, Азгат и Айрат со своими семьями поздравляют его с 55-летним юбилеем, желают быть счастливым, душою молодым, веселым, любимым, обаятельным, добрым и строгим, таким, каким они вообще-то вас и знают. Особые слова благодарности любимому дяде хотят сказать ваши племянники, ведь для них вы с детства были опорой и надеждой. И когда мы были еще детьми, и сегодня ты всегда всю жизнь готов прийти на помощь и подставить свое такое надежное, крепкое, доброе плечо. И в этот знаменательный день мы тебя искренне благодарим за твое доброе сердце, за мудрость, внимание к нам, за родную душу, которая печется о нас всегда. Желаем неба мирного и ясного, солнца теплого и ласкового, урожая щедрого и богатого, работы любимой и приятной, в семье любви и тепла, в душе радости и счастья, здоровья крепкого на века. O чәчәшкә яфраклары аларны кем санасын? Шулай еллар үтә тора, менә килде яңасы. Кыр чәчәкләр арасында 5 канатлы бер чәчәк. Җырлый-җырлый каршыла син, абыебыз яңа ел бәхет китерәчәк. Безнең хөрмәтле, йомшак күңелле, яраткан абыебыз. Җирдә булган барлык чәчәкләрне өзеп бирер идек без сиңа. Йөрәгебездән чыккан рәхмәтләрне бүләк итәбез бүген без сиңа. Кадерле без, 55 яшь әле ул күп түгел, 55 яшь чәчәк кенә. Яшә кадерле без дөньялардан нур сибеп, шәшерәп кенә. Хөрмәтле Алимия Сарович, энеләрегез Айрат һәм Азгат гаиләләре белән юллаган тәбрикләү сүзләренә чын күңелдән кушылабыз һәм ышанып калабыз. Хәзерге җырыбыз да аларның хисләрен тагын да тулы итеп чагылдырыр һәм сезнең бәйрәмегезгә матур бүләк булыр, күңелегезгә шатлык истәр дип. Гомер үтә, нигә үтә? Еллар арты, ел йомгагын сүтә-сүтә. Мут яшьлеккә, ут яшьлеккә. Сиздермичә, хәлсез картлык килеп җитә. Яшәп калый, янып калый. Бу тормышта игелекләр эзләр салый. Яшәп калый, янып калый. Бу тормышта игелекләр эзләр салый. Айлар түгел, yıllar tügel. Gömer yolun varma dur, işler bizi armaz salmaz yüreklerge. Zimmeş bulup kilip gelir, gömer keser. Yaşap kalır, yanıp kalır. Bu durmuşta İgerekler izler salır. Yaşa kalır, yanıp kalır. Bu durmuşta İgerekler izler salır.
Nige üte Yıllar artık yıl yımgağın Süte Mut yaşlıkke Ut yaşlıkke Sizdirmişe halsiz kartlı Kilip jite Yaşa kaldı Yanıp kaldı Bu durmuşta iyi gerekli izler salı Yaşa kaldı Yanıp kaldı Bu durmuşta iyi gerekli izler salı Bu durmuşta iyi gerekli izler salı Bu durmuşta iyi gerekli izler salı Дорогого зятя Алимия Сяровича Бекбаева с юбилейным днем рождения спешит поздравить теща Сания Султановна, а также сестра жены Макфиря Манировна с семьей. И хотят пожелать мира на земле, хлеба и соли на столе, и чтоб здоровье крепким было и никогда не подводило, чтоб стучалась радость в дом утром, вечером и днем. Мы сегодня поздравляем с днем рождения человека, в надежные руки которого когда-то доверила самое драгоценное – свою дочку. Я вижу, как она счастлива и все больше благодарна своему зятю. Он настоящий мужчина. Так пусть его жизнь будет долгой и пусть бьет ключом. Пусть удача, хорошее здоровье и чудесное настроение всегда будут под рукой. Килер еллар озын гомер бүләк итсен. Безнең өчен бик якын һәм кадерле син. Һәр яңа көн сине кабат сөендерсен. Уңышларның яңаларын алып килсен. Сезнең өчен, хөрмәтле Алимия Сярович, безнең программада хәзер бик матур җыр яңгыраячак. Аны инде сезгә кайнанагыз Сания Султановна, балдызыгыз Макфирә Манировна гаиләсе белән юлладылар. Рәхәтләнеп тыңлагыз, юбилеегыз котлы булсын. Ömürler üte diye partayırga aşıkma Mangayların sırlansa da yürek amanı aşkına Ünillerin partaymasın, yaşaktağıday bulsun Yüzlerin şatlık bəxtke, yüzlerin nurga tulsun Ünillerin partaymasın, yaşaktağıday bulsun Yüzlerin şatlık bəxtke, yüzlerin nurga tulsun Aşıkmasın partayırga, yaşlık yazını unutup Məhəbbətin hər şağarsın, güzəllikə untulup Künillerin partaymasın, yaşaqdağıday bulsun Yüzlerin şadlıq bəxtke, yüzlerin nurga tulsun Partayırga aşık məli, yaşlık dərtin sünməsin Qarşılıqlarga birişmə, qayğılarını görməsin Künillerin partaymasın, yaşaqdağıday bulsun Yüzlerin şadlıq bəxtke, yüzlerin nurga tulsun Künillerin partaymasın, yaşaqdağıday bulsun Yüzlerin şadlıq bəxtke, yüzlerin nurga tulsun Künillerin partaymasın, yaşaqdağıday bulsun Yüzlerin şadlıq bəxtke, yüzlerin nurga tulsun Künillerin partaymasın, yaşaqdağıday bulsun
Күзләрең шатлык бәхеткә, йөзләрең нурга тулсын. Күзләрең шатлык бәхеткә, йөзләрең нурга тулсын. Күзләрең шатлык бәхеткә, йөзләрең нурга тулсын. Йөзләрең нурга тулсын. Поздравляю со знаменательным торжеством 55-летним юбилеем Алимия Асаровича Бигбаева, сватья Рафис Равилевич, Найля Мударисовна, их сын Руслан. Говорят, что просто обязаны сказать, какой же вы прекрасный и незаурядный человек. Мудрости и смелости, великодушия ему не занимать, впрочем, как и чувство юмора и готовности заботиться о каждом в своей большой семье. Про нашего свата мы можем говорить долго. На него всегда можно положиться. Он не позволит ни скучать, ни грустить. С ним в доме всегда звучит смех и ведутся серьезные разговоры обо всем на свете. Мы желаем ему всегда оставаться таким же, нашим горячо любимым и родным человеком, которым можно проводить круглые сутки, и все равно будет мало. Кадерлі безбізні, құтлыбыз сені мотор юбилейің білен. Жайын келген güzel бәйрәмең. Кабыл етсен шул бүләкне, безнең иң изге теләкләрнең бәйләмен. Һәркем килә җиргә бәхет өчен, эзли, таба, менә үрләргә. Насыйп булсын сиңа канатланып, гомер тауларына менәргә. Саулык, муллык бәйрәмеңдә без телибез ихлас күңелдән. Бәхетләре килер көннәреңнең, яхшырагы булсын бүгеннән. Син безнең һәр вакыт булышырга ашкынып торучы, ярдәмчел Кодабыз. Синең күңелең һәрберебезгә ачык, хәтта анда ачулану, әрләнү кебек авыр хисләр гомумән юкта. Киләчәктә дә шундый булып кал, кадерлебез. Килер еллар озын гомер бүләк итсен. Безнең өчен бик якын һәм кадерле син. Һәр яңа көн сине кабат сөендерсен. Уңышларның яңаларын алып килсен. Чын күңелдән хәзер генә әйтелгән җылы теләкләргә кушылабыз һәм сезне, Алимия Асарович, онытылмас бәйрәмегез, 55 яшьлек юбилейгыз белән котлыйбыз. Чираттагы җырыбыз сезгә, кодаларыгыз Рафис Равилевич, кодагыегыз Найля Мударисовна, уллары Руслан музыкаль бүләк иттереп юллыйлар. Кадерлегенә гомереңә бүген тагы бер ел өстәлә. Өстә Худай бәхет өеп, кайгы хәсрәт кенә өстәмә. Яшә җирдә бүгенгедәй кебек, яшә рәхәт кайгы белмәдә. Гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз. Кадерлегенә кемгәдә, гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз. Бик кадерлегенә кемгәдә. Бик кадерлегенә гомереңдә үзең кебекләрне эзләмә. Эзләмә син бит берәүгә, башкаларны үзеңә тиңләмә. Яшә җирдә бүгенгедәй кебек, яшә рәхәт кайгы белмәдә. Гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз. Бик кадерлегенә кемгәдә, гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз. Бик кадерлегенә кемгәдә. Кадерлегенә гомереңнең, оныт әле авыр чакларын.